Хөрмәтле милләттәшләр, 16 июнь көнне көндезге сәгать 10-да Агыйделнең иң гүзәл почмакларының берсендә Акталышта 3-нче төбәк ара ут буе татар авыллары Сабан туе узачак. Милли бәйрәмебездә Татарстан, ут күршеләребез Башкортстан Республикасы һәм Оренбург өлкәсенең ут буена сыенып утырган татар авылларыннан кунаклар киләчәк. Бу көнне милли уеннарыбызда катнашып, җыр моңнарыбызны тыңлап, милли көрәш һәм беренче тапкыр оештырылучы татар атлары ярышын карап, бергәләп күңел ачып, Актаныш Сабан туе мәйданында очрашыйк. Чикләве юк.